Үткен шимбе көнне татар яшәгән һәр төбәктә Шәкшәк бәйрәме гөрләде. Милли йөзебезне яктырткан бу акция яшьләр оешмасы тарафыннан үткәрелде. Мондый чаралар халыкта нинди тәэсир калдыра? Хәзер кичерешләр белән уртаклашырбыз. Шәһәребезнең Үзәк ял итү паркында ул көнне халыкны татар кыймыңнары каршы алды. Биредә Шәкшәк бәйрәме үтә. Милли киемнәрдә һәр кешене түргә дәшеп торган кыз-егетләр тырышып татлы ризык өләшә. Шәкшәк безнең тарафка Татарстан якларыннан ук җибәрелгән. Махсус автобус белән ул төрле шәһәрләргә таратылачак. Кызык, бу киң күләм чара каян килеп чыккан? Кемнәрнең тәкъдиме белән оештырылган? Сорауны турудан-туры яшьләр оешмасы вәкиленә бирәбез. Стоит только посмотреть на этих довольных людей, как они очень хорошо уплетают за обе щеки этот чак-чак. Я думаю, в будущем народу будет еще больше, и все с удовольствием будут приходить на такую хорошую акцию. Она проходит во всей России и в странах близлежащего зарубежья. А инициатива все-таки была откуда? Инициатива была разработана на форуме татарской молодежи в Казани и принята Конгрессом татар, и с помощью этого она уже воплотилась в реальность. Бу чара бер татарлар өчен генә түгел, башка милләт вәкилләре өчен дә кызыклы һәм мавыктыргыч. Берәүләр Шәкшәк белән кайнар чәй эчсә, икенчеләр рәхәтләнеп уеннарга чыга. Сабанты бәйрәмнәрендә уйналып килгән шүлмәк атыш, капчык белән йөгерү балалар күңеленә хуш килде. Әлбәттә, татарның милли ризыкларын татып караганнар һәммәсе аны хәзерләү ысулы белән кызыксына. Элек-электән үк хуҗабикәләр төрле ашларны туклыклы да, тәмле дә итеп, иң мөһиме, күңел җылысын кушып пешерә белгән. Я знаю, что в татарской кухне есть пирожки, мелко рубленый картофель с мясом, говорят, очень-очень вкусно. Ты попробовал сейчас? Какой он? Да. По вкусу? На что он походит? Вкусный, медовый, в нем меда много, и потом он такой сладкий, вкусный. Хотелось, чтобы таких праздников было бы больше. Халкыбызның мәдәни йөзен менә шундый күркәм чаралар аша башка милләтләргә күрсәтә һәм үзара җылы мөнәсәбәтләр урнаштыра алабыз икән, димәк без булдырабыз. Киләчәктә бу бәйрәмнәр тагы да яңа эшләргә рухландыра бит. Моны яшь буын яхшы аңлый. Ну, единственное пожелание, то, что нельзя скрывать то, что ты татарин, знаешь язык, раскрывать себя, свои способности, собираться, то есть в группы, общаться, не терять контактов с родиной, во-первых. То есть это дома всегда ждут родители, всегда переживают. И нельзя забывать свою собственную культуру, именно где ты вырос, где ты рос.